Xeyirli kеш, qadrli dostlar. TMTV kanalının Гаддел хит парады яңадан сезнең алдыгызда. Бу атнаның кайнар бәйгесендә кемнәр җиңде? Кайсы резидент нинди урынны яулады? Сезнең тавыш бирүләрегез нинди нәтиҗәгә китерде? Буларның барысында ачыкларга вакыт та килеп җитте. Сезнең белән топ клип хит парады мин Айрат Ильясов һәм без башлыйбыз. Традиция буенча хит-парадның башында без атна буе аз тавышлар җыйган клип белән саубуллашабыз. Әйдәгез бу клипны соңгы тапкыр бергәләп карап узатыйк. Тормыш юлын үтү җиңел парлашып атлаганда, мәхәббәтнең гомере узын бергәләп саклаганда, мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын сүрелмәсен, язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Хәзер яңалыкларга күчәргә вакыт. Һәр атна безнең хит-парадка яңа клип килеп керә һәм беренче урын өчен көрәшен башлый. Бу атнаның резидентын каршы алыгыз. Кем сезнең сөйгәнегез? Аллалымы, гелалымы, терезеңе пердеңе ярам булырсың дип куркам әллә нинди бәнрәңге. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Киенсең кулың ничек тирләми, бу кадәрле чибәр булып, кая үстең чирләми, вак буяуларга буя, терезе ырымнарын, ничек итеп боештыры кавышу пыланнарын. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Языгымның исемнәрен әүхәди, если любишь, приходи, а не любишь, уходи. Минем сөйіп жеккен атым туры белән савраска. Син согласна, мин согласна, ник йөрибез напрасно. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду.
Киләсе резидентларыбыз узган атнада гаилә башлыгының туган көнен үткәргәннәр. Сүз Сахбетдиновлар гаиләсе турында бара. Алар туганнары белән җыелышып, матур итеп бәйрәм иткәннәр. Ничә яшь тулды соң дигән сорауга Илнур миңа һәрчак 18 диде. Ә тормыш иптәше Алия Илнурны тиз арада чынбарлыкка кайтарды. 33 тулды аңа дип көлеп җавап бирде. Сахбетдиновлар гаиләсе сезнең экраннарда. Şəşkələrinin xuş isləsi, şəfəğəsini tonlarının, şibərlər küb arasından barısını sayıladı. Altın bulup ağarımını da, gümüş bulup tomarımın, nefebeti biz gügeni de, yıldız bulup yanarımın. Altın bulup ağarımını da, gümüş bulup tomarımın, nefebeti biz gügeni de, yıldız bulup yanarımın. Şeşkeler gülüp tırsınığa, tırış bakışaşı girer. Durmuşumның мәгънәсесен минем өчен зур Каршылыклар берни түгел, бар канаты безнең иңдә. Ярты сүз белән аңлашып, яшәргә язсын җирдә. Алтын булып ağarımını da, gümüş bulup tomarımın, nefebeti biz gügeni de, yıldız bulup yanarımın. Altın bulup ağarımını da, gümüş bulup tomarımın, nefebeti biz gügeni de, yıldız bulup yanarımın. Altın bulup ağarımını da, gümüş bulup tomarımın, nefebeti biz gügeni de, yıldız bulup yanarımın. Nefebeti biz gügeni de, yıldız bulup yanarımın. Узган атнаның премьерасы Ясмин шәрек биюләрен өйрәнә. Чөнки ул киләчәктә грандиоз проект әзерли икән. Нинди икәнлеген әлегә сер итеп калдырды. Яфраклар кыйла клибы өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 146 кодын язып җибәргә онытмагыз. Yazmış məllək
Uçraştırdı kızının yemeli gününde yazgı kıyar idi güye yılma yolu yüzünde sen meni topqanıga men seni topqanıga quvonışa yaproqlar quyilışa men seni topqanıga sen meni topqanıga suyunışa yaproqlarda biyişe altın yaproqlar yog'anda so'zlar so'ziga yolg'andi o'zi bizda sezmay qoldik g'oshib bo'la borganni sen meni topqanıga men seni topqanıga quvonışa yaproqlar quyilışa men seni topqanıga sen meni topqanıga suyunışa yaproqlarda biyişe Oylamadım küzgükünde Tin yarımını tabam deyip Dev küregende yapraklarga Qarab tanga qolam deyip sen meni topqanıga men seni topqanıga quvonışa yaproqlar quyilışa men seni topqanıga sen meni topqanıga suyunışa yaproqlarda biyişe men seni topqanıga sen meni topqanıga suyunışa yaproqlarda biyişe Келесі резидентқа көшкенше есігізге түшірем. 2 апрельда Пирамида концертлар залында TMTV телеканалы премиясының бүләкләү тантанасы узачак. Билетлар инде сатуда. Алып үлгерегез. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Ә хәзер сезнең экраннарда соң дисеңме әллә җыры белән Әнвәр Нургалиев. Ötse yıllar dizelip sofkan Yürek hamanda seni yaratan Atlarda yürümey haberin kilmey İki arada tiren kar yatan İki arada tiren kar yatan Yürek hamanda seni yaratan
İki arada diren kar yatan yürek komanda seni yaratan. Bilmem kim bilen ömür itesen tükenesindir. O bit min tügel minde gül sine sağınam şolay. İkinci yarım sina ting tügel. İkinci yarım sina ting tügel. Tükenesindir. O bit min tügel. İkinci yarım sina ting tügel. Tükenesindir. O bit min tügel. Şörbelen sina selamlar yollayın. Tınlıysan miken, tınlıysan miken. Uylamay kalgan bir günümde yok. Son değilsin miken, son değilsin miken. Uylamay kalgan bir günümde yok. Son değilsin miken, son değilsin miken. Şörbelen sina selamlar yollayın. Tınlıysan miken, tınlıysan miken. Uylamay kalgan bir günümde yok. Son değilsin miken, son değilsin miken. Şörbelen sina selamlar yollayım. Tınlıysan miken, tınlıysan miken. Uylamay kalgan bir günümde yok. Son değilsin miken, son değilsin miken. Şörbelen sina selamlar yollayım. Tınlıysan miken, son değilsin miken. Фәрит Низамиев достына тәкъдим ясарга ярдәм иткән. Алар кыз яшәгән өйгә барып, подъезддан утлар сузып, аппаратуралар туташтырып, кызның кайтканын көткәннәр. Фәрит бу минутта мәхәббәт дугасы дигән җырын җырларга тиеш булган. Эш барып чыкмаган, кыз өйгә кайтмаган. Инде 2 чатна буе шушы подъездда шушы кызны көтеп торучы егетләргә уңышлар телибез һәм алар өчен 1320 номерына 144 саны белән SMS җибәрәбез. Yazgı günüdey senin qarашларың уяттылар тәүге хисімini. Nazlılardan nazlı bu tılsımның suyu bulgan iken isimi. Terezemden qarıyım urilip yağmur yağanı da ileri. Yağmur tügel bizning suyul, yılı zarın suyul. Terezemden qarıyım urilip yağmur yağanı da ileri. Yağmur tügel bizning suyul, yılı zarın suyul. Beruk hisler bizni beylese de yazmışlarını beylep bulmadı. Bizge bəxtət şunudu yakın idi, jitmi qaldı bari bir adım. Terezemden qarıyım urilip yağmur yağanı da ileri. Yağmur tügel bizning suyul,
yılı zarın söylüyor. Düşlerime minim yüşkiresin, Qaraşların şunuday sağışılı, Yüreğimni uşuqa qasıp tüzem, Uzıp bulmay uzıp yazmışlı. Terezemden qarım urilip, Yağmur yalanı da ileri, Yağmur tügel bizning suyul, Yılı yılı zarın söylüyor. Terezemden qarım urilip, Yağmur yalanı da ileri, Yağmur tügel bizning suyul, Yılı yılı zarın söylüyor. Terezemden qarım urilip, Yağmur yalanı da ileri, Yağmur tügel bizning suyul, Yılı yılı zarın söylüyor. Yağmur tügel bizning suyul, Yılı yılı zarın söylüyor. Yılı yılı zarın söylüyor. Bir rəxətnin bir mihnəti. Uzğan atnada muncha kirib qorğa sikirgandan so'ng Elnar Sabirjanov salqin tiydirgan. Atna oxirina to'y o'tkariga kerak bo'lu sababli sovug'ibda bitmisha to'yga ketgan. Asangat kishisine ko'p kerakmi? Rəxətlanib, qışqirib jırlag'ach, ruslar aytmishli "Всё как рукой сняло". Jir ming barliq she'rlardan da davom. 13-20 nomerida top klip 143 kodi. Sen minim düşlerime, Ümesin sıyık hislerine, Qorayımdan azlı gözlerine, Tınğı bir miyalar yüreğime. Seni gine şanım, seni gine siyem, Sindi bata minim danlarım. Min ağına biye, var min ağına, Yaratılgan sen sigen yarım. Divata minim danlarım. Min ağına biye, var min ağına, Yaratılgan sen sigen yarım. Merhabetke ana ko'p kerakmi, Bari tik bir söz gina yeter. Siyam seni, siyam janıqayım, Ko'ngil qaman seni izlab ketar. Seni gina shanım, seni gina siyam, Sen divata minim danlarım. Min ağına biye, var min ağına, Yaratılgan sen sigen yarım.
Мәңгегә дөрләп яный әле. Сикәлтәле юлны бергә узып, гөрләшеп җаным яшигәле. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Рәзилә һәм Рамиля Батыровлар бу атнада эштән башларын айырмыйча эшлиләр дә эшлиләр. Яңа ике җыр өстендә эшләү турында сүз бара. Җырлар моңарчы алар репертуарында булмаган әти-әниләр туып үскән нигез темасына багышланган. Әйтеп үтәргә кирәк, кызлар төрле мәҗлесләр алып баралар. Шуңа күрә игезәкләребез ял дигән нәрсәне белми. Рәзилә һәм Рамиля өчен тавышларыгызны юлларга онытмагыз.
Наркиз Зиннатуллиның атнасы гастрольләрдә узган. Резидентыбыз Эльмира Сулейманова һәм Эльмира Нагыймованың апа-сеңел программасында катнашып йөри икән. Һәм әйтергә кирәк, аның чыгышын тамашачылар бик җылы каршы алган. Наркизнең хыялы киләчәктә үзенең тамашачысын табу. Резидентыбызның сәлам җыры күңелегезгә хуш килсә, аның өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Бүгенге тапшыруның бронза медален яулаган җырчыбызның клибын бергәләп карыйк әле. Yakın itip öz itipler Bildim sizni көрерге Nişikler yaşap yatasız Halligizni bilirge Selam sizge zor selam Selamlarning ulg'isi Shinik dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizge zor selam Selamlarning ulg'isi Shinik dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Barısı da sizning işin Qabul etib oling'iz Izgi matur tilak etib Ko'ngligizga soling'iz Selam sizga zo'r selam Selamlarning ulg'isi Shinik dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizga zo'r selam Selamlarning ulg'isi Shinik dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Şeşmi alıp bildi Yalqınlı selamlarını Şın yürekten bulğanı hisler Bəxtli etmey kimlerini Selam sizge zor selam Selamlarning ulg'isi Shinik dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizge zor selam Selamlarning ulg'isi Shinik dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizge zor selam Selamlarning ulg'isi Shinik dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizge zor selam Selamlarning ulg'isi Shinik dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizge zor selam Selamlarning ulg'isi Shinik dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizge zor selam Selamlarning ulg'isi Shinik dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Киләсе резидент Лилия Гыймадинова яңа проект әзерли. Һәм шуның белән яңалык тамам. Чөнки Лилия серләрен ачырга теләмәде. Біраз көтігіз, барлық қызықлы яңалыкларны әле сез алда беләчәксез дип безгә біраз гына интрига кертте. Лилия өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ-клип 141 кодын язып җибәрегез. Ә хәзер топ-клип хит парадында икенче урынны яулаган башкаручының клибын сезгә тәкъдим итәсем килә. Yirak yo'lga chiqu ham kuchli yaratdi Jonlarima biraz ur shodlik
Yırak yola Шығам сенің yanığa барам Sağınğanğa Bağrım sindəgənə Sindəgənə Sində tapdım Yaşau qadırın Yaşau qadırın Sində tapdım Senin yanına baram Sağınğanğa bağrım Balalar üstürüp Süyüp hem süyünüp Senin bilen kile yaşısı Ömür boyu şulay Süyü dulqınımda Kile bitul minim işlisi Sində tapdım Yaşau qadırın Yaşau qadırın Sində tapdım Senin yanına baram Sağınğanğa bağrım Jan üşürlük sözler Yaman naşar gözler Hiç kirmesin bizning oraga Ant etem men sing'a Va'da berem tek sing'a Birmem seni, birmem yotlarga Sende tapdım Yaşau qadırın Yaşau qadırın Sende tapdım Senin yanına baram Sağınğanğa bağrım Sende tapdım Yaşau qadırın Yaşau qadırın Sende tapdım Senin yanına baram Sağınğanğa bağrım Руслан Ахунов жырлаудан башка рәсемнәр ясый, блюз уйный, сәяхәтләргә йөри һәм күптән түгел без аның өр-яңа тагын бер сәләтен ачтык. Баксаң, ул шигырьләр дә яза икән. Күптән түгел мин Уфада яшим дип исемләнгән китабы дөнья күрде. Хәзер Руслан әсәрләр китабын да әзерли. Руслан өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 136 кодын язырга онытмагыз. Иң күп тавышлар җыючы бүгенге тапшырыгыбызның лидерын каршы алыгыз. Беренче урын киттек. Altın quyosh zangor havan Yashil xat favlan Avul qizi
Шулай итеп, чираттагы тапшыруыбыз азагына да якынлашты. Әйтеп үтәсем килә, SMS хәбәрләрдән башка сез башкаручыларыбыз өчен безнең ВКонтакте официаль төркемебездә дә тавыш бирә аласыз. Сезнең ярдәмегез аларга бик кирәк. Читтә калмагыз. Ә мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Пока.